Ер өстендә яшәү барлыкка килгәс, кешеләр ыры-уры булып яшәй башлагандар. Улар бер урындан икенче урынга күсеп йөргәннәр. Шулай йөри торгас, бер ыры кешеләре матур бер урынга килеп сыккандар да таң калгандар. Матурлыктың бындайы ла була икән. Кайһылай зур елга? Был бит Агыйдел, Башкортостандың иң зур елгаһы. Агыйдел? Исеме лә матур. Ни өчен уны Агыйдел дип атагандар? Уның тарихы былай. Урал батырдың 4 улы була. Аталары кебек улар да батыр, ярдәмсел булган. Бына бер вакыт ердә корылык башланып, эсергә һыу бетә. Табигать, кешеләр һыуһыз интегә башлай. Ошо вакыт Уралдың улдары кулдарына корал алып халыкка ярдәмгә килә. Идел исемле улы кылысы менән каялар актарып елгага юл аса. Был елганы халык батырның исеме менән Идел дип атай. Елганың һавы акһыл көмеш төстә булганы өчен уны Агыйдел дип йөртә башлай халык. Егеттәр, әйдә, һау инәйек. Мин төшмәйм, чөнки йөзә белмәйм. Егеттәр һау инеп сыгалар. Кояшта кызыналар. Бына Каридел елгаһында мин һыу инергә яратмайм. Кариделнең һавы елы көндәле нык халкын. Ул мәкерле елга. Унда өйрәтмәктәр күп. Ни өчен Каридел дип атала? Кем белә? Зурлыгы буенча икенче урында Каридел елгаһы. Бурын заманда бер елганың башында яшәгән бер батыр. Уның бөтә илгә даны таралган кара айгыры булган. Кара айгырга хокланмаган кеше булмаган. Әллә кайы илдәрдән әллә батшалар айгырысын әллә күпе бүләктәр бирмәк булып, әллә исеме кеше ебәргән. Батыр аптырауга калган. Кара айгырын бирмәс өчен батыр уны таш мәмерегә яшереп куйган. Кара айгыр таш харайда яктыга, болын кырдарга, шишмәләргә зарга һәм моңлы итеп бер кешнәп ебәрә. Уны ишетеп сапкандар килеп тә yetkәннәр. Таш харайды кутара башлагандар. Кара айгыр мәмерия асылганды көтүп кенә торганда, баскан ерен уя кибеп алга ынтылган. Шул ердән ургылып шишмә килеп сыккан һәм айгыр артыннан юл алган. Агыйдел буйларына барып сыккас кына бастырышлар кара айгырдан күз язылыктыргандар ди. Айгыр артыннан килгән шишмә зур елгага әверелеп, Агыйделде юлдаш иткән ди. Бына шулай барлыкка килгән ди. Каридел елгаһы. Мин Аслы күлдә ял итәргә яратам. Диңгез буенда ял итүгә итмәй инде ул. Юк, яңлышаһың. Был күлдә үз күзләрең менән күрер кирәк. Аслы күл Башкортостандың иң зур күле. Аслы күл урынында касандыр ташлы тау калкып торган. Көчле яшен вакытында ул умылып төшкән һәм шул упкан сукыр урынында күл барлыкка килгән. Һаудан зур яфы таш сыгып тора. Уны һауһалау ташы дип йөртәләр. Риваят безгә бына шуны һөйләй. Һәр мизгелдә Аслы күл үзенчә матур. Болытлы көндә ул үзенең кырыслыгы менән аптырата. Кояшлы көндә йылы тыныс булуы менән арбай. Кыш инде болбоз, кар, елдәр батшылыгына әйләнә. Язлы көзле Аслы күл кыр казларының һәм өйрәктәренең, аккоштарның төягенә әйләнә.
Беҙҙең республика күлдәргә бай. Әбйәлил районында 33 күл бар. Республиканың иң тәрән күлдәренән һаналған Яҡты күл дә ошо районда урынлашҡан. Уның икенсе атамаһы Банны. Легенда һөйләүенсә, был урында крәҫтиәндәр ихтилалы етәксеһе Емельян Пугачев ғәскәре туҡталып, Мунса көнө ойошторған. Һыуының таҙалығы һәм тирә-яғының матурлығы буйынса, был күлгә еткән күл әҙ. Бына был бөтә матурлык беҙҙең тыуған төйәгебеҙ. Был беҙҙең республикабыҙ, Башҡортостан.